Мин китапханәдә 26 ел эшлим. Шул 20 ел, 26 ел эшләү дәверендә бер елны да Минзәлә газетасы кайтмыйча калганы юк. Минзәлә газетасы гына түгел, бик күп төрле китаплар, журналлар, газеталар кайталар. Билгеле инде, район газетасын белән бик нык кызыксыналар. Бөтен кешенең дә алу мөмкинчелеге юк бит инде. Шуның өчен инде китапханәгә килгәчтен беренче Минзәлә, Минзәлә газетасын белән бик кызыксыналар. Районда нинди хәлләр, район хәлләре, нәрсә язганнар микән дип, иң беренче Минзәлә газетасын укыйлар инде. Әле китапханәгә генә язылу түгел, өйдә әле безнең 85 яшьлек әткәй дә бар. Әткәй инде кая район газетасына язылмадыңмыни, нишләп син район газетасына язылмыйсың, язылырга кирәк, район белән танышып барырга кирәк, диеп мине шелтәләп район газетасына яздырта. Без, миңа инде район газетасы өйдәге гаиләгә дә бик ошый.